Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм яңалыклар белән бу атна дәвамында сезне мин, Инсаф Абдулла, таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Тапшыруыбыз башында татар дөньясы яңалыклары. Татарстан премьер-министры урынбасары Васил Шәйхразиев Уфада. Актив каршында бурычлар кую, ул һәрвакытта да өмет тә өсти, аңлау да бирә һәм нәтиҗәле дә була. Идел буенда ислам динен кабул итүгә 1100 тулуын бәйрәм итү чараларын Мордовия башлап җибәрде. 19-20 май көннәрендә Бөтен Россия татар дин әһелләре җыены, 21 майда Изге Болгар җыены. Татарстанда мөселман зыялылары катламы кайчан барлыкка килер? Моны кем булдырырга тиеш соң? Кемнәр соң ул шәхесләр? Бүгенге теологлар кемнәр алар? Яңа гасыр телерадио компаниясенең редакция җитәкчеләре утырышы. Чөнки менә шушылай бергә эшләү генә зур максатларга ирешергә мөмкинлек бирә, рәхмәт аларга. Ташкентта Сара Садыкова һәм Сибгат Хәкимгә багышланган әдәби музыкаль кичә узды. Моңлы, ниле тирән, шундый кешенең күңеленә керә торган җырлар, көйләр язган бит инде ул. Татар дөньясында көн саен бик күп яңалыклар һәм бихисап чаралар уза. Аларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда татар дөньясы яңалыклары. Әлеге яңалыклар беркемне дә битараф калдыра алмый. Узган атнада язучы, публицист, нәшир Заһид Мәхмүди вафат булды. Укучыларга ул Профессор Мияугөл, Тәмуг чәчәге, Ак болыт, Әче балан әсәрләре белән таныш. 2015 елда язучының Әче балан кыйссасына нигезләнеп, улы Фәнис Камал белән берлектә Җаза фильмы төшерелә. Заһид Мәхмүдинең мәкаләләре татар матбугатында еш дөнья күрә. Үз вакытында Казан радиосында татар бүлеге оештырып, аның җитәкчесе һәм дикторы булып эшли ул. Соңрак Татарстан радиосының иҗтимагый сәяси тапшырулар мөхәррире була. Соңгы елларда ул Себерке газетасын гамәлгә куйды. Заһид Мәхмүди үзенең туган ягы Кукмара районында җирләнде. Татарстан Язучылар берлеге Тукай бүләгенә тәкъдим итү өчен 6 әдипне атады. Берлек тарафыннан бүләккә Марат Әмирханов, Фәүзия Бәйрамова, Рәфхат Кәрами, Флера Гыйззатуллина, Ләбиб Лерон, Хәмид Латыйф тәкъдим ителгән. Язучылар берлегенең идарә әгъзалары әлеге каләм әһелләрен яшерен тавыш бирү юлы белән сайлап алачак. Татар спортчысы Камилә Вәлиева Пекиндагы Олимпиадада чыгыш ясаячак. Ул Россиянең фигуралы шуу җыелмасына кертелде. Камилә Вәлиева 2006 елда Казанда туган. 2021 елда ул Россия чемпионы булып танылды. Европа беренчелегендә алтын медаль яулады. Казанда татар теле һәм әдәбияты буенча төбәкара олимпиада узачак. 2 февральдән 5 февральгә кадәр бәйгедә Россиянең 21 төбәгеннән 8-11 сыйныф укучылары катнашачак. Төркиянең Истанбул шәһәрендә татар альтернатив музыкасы концерты узган. Рәдиф Кашаф белән Оскар Юнусовның акустик концертларын карарга Төркиядә яшәүче татарлар, шулай ук төрекләр дә килгән. Камал театры казанлылар өчен ачык экскурсияләр башлый. Ул түләүсез булачак. Килүчеләрне төп һәм кече сәхнә, сәхнә арты, Алиаскар Камал мемориаль кабинеты, тарихи күргәзмә һәм картиналар галереясы белән Татарстанның халык артисты Луиза Шакирҗанова таныштырачак. Экскурсияләр 3 һәм 17 февральдә узар дип көтелә. Башлана көндезге 2-дә. Шаян ТВ каналы Балачак җыры бәйгесенә гаризалар кабул итүне дәвам итә. Бәйгедә 18 яшьтән өлкәнрәк кешеләр катнаша ала. Ул бушлай. Балачак җыры бәйгесе 2021 елның 20 декабреннән башлап 2022 елның 1 июненә кадәр уздырылачак. Казанда Җәмигъ мәчете төзелешен хуплап петиция чыкты. 24 гыйнварда аны яклап 3200 кеше тавыш биргән. Моңа кадәр рекреацион зонада, ягъни экологиягә зыян килә дип каршы тавыш җыю башланган иде. Ләкин хуплаучылар күбрәк булып чыкты. Әйтергә кирәк, Казанда яңа Җәмигъ мәчетен Казан Кремле каршында, Казансу елгасы яр буенда, Казан гаилә үзәге янәшәсендә төзергә җыеналар. Җир шары буйлап сибелеп яшәүче халкыбыз тормышындагы яңалыклар һәм башлангычлар хакында сез дә безгә җиткереп тора аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Адресыбыз экранда. Яңа елда яңа эшләр. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шәйхразиев Уфада 2 көнлек эш сәфәре белән булды. Милли Шура рәисе хакимият вәкилләре һәм татар җәмәгатьчелеге белән очрашты. Делегация составында хәбәрчебез Миләүшә Латыпова да бар иде. Рәсми сәфәрнең беренче ноктасы Башкортстанның премьер-министры урынбасары Азат Бадранов белән очрашудан башланды. Быел ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан сөйләшү дә әлеге тема турында барды. Шулай ук Азат Бадранов төбәктә үтәчәк татар проектларын оештыруда ярдәм итү турында белдерде. Уфада Бөек Ватан сугышында катнашкан татар каһарманы Даян Мурзинга һәйкәл кую турында да сөйләде. Ел бик нәтиҗәле булырга тиеш, шуңа күрә иң башында менә шулай очрашып, аңлату, актив каршында бурычлар кую, ул һәрвакытта да өмет тә өсти, аңлау да бирә һәм нәтиҗәле дә була. Васил Шәйхразиев бөтен дөнья башкорт корылтае башкарма комитеты җитәкчелеге белән дә очрашты. Биредә җыелучылар уртак хезмәттәшлек турында сүз алып барды. Без һәрвакытта да Башкортстанда яшәүче татарларга зур игътибар итәбез, аларга ярдәм итәргә тырышырбыз. Әле вакытта бергә эшләү, бергә проектларны булдыру әлбиттә мөһим һәм ошо очрашулар бик зур әһәмияткә ия. Шуңа күрә артабан да ошолай бик әүзем очрашайык, бер-беребез менә фикердәшәйек. Милли Шура рәисенең эш сәфәре Уфа Нур татар дәүләт театрында дәвам итте. Биредә аны күп санлы татар активистлары түземсезлек белән көтә. Бүген Башкортстанда 20-гә якын татар оешмалары исәпләнә. Аларның форматы төрле булса да, барысын да милләткә булган сөю һәм тугрылык берләштерә. Нур театры сәхнәсендә иҗтимагый, фәнни, дини оешмалар вәкилләре, мәдәни агарту үзәкләре җитәкчеләре үзләренең уңышлары һәм планнары белән бүлешергә ашыкты. Без Башкортстанның атаклы халыклар дуслыгы кысаларында эшлибез. Рамазан Төркия агарту үзәге җитәкчесе, билгеле җырчы, филология фәннәре кандидаты Марат Шарипов озак еллар студентлар белән татар шәхесләре буенча төрле эзләнү эшләре алып бара, иҗади кичәләр оештыра. Рамазан үзәгендә безнең шундый ясыллык, без яшьләр белән эшлибез. Чөнки безнең киләчәгебез кемнәргәдер күчергә тиеш, яшьләр ниндидер күнекмәләр алырга тиеш, белемнәр алырга тиеш мәдәният буенча. Чарага җыелучыларның шактыен өлкән буын вәкилләре тәшкил итсә дә, араларында яшьләр дә бар иде. Бөтендөнья татарлар конгрессы нигезендә яшьләрнең алар квартирниклар оештыралар, бергә җыелышып җырлар җырлыйбыз, проектлар уйлыйбыз. Милләтпәрвәр тамашачылар арасында ерак төбәкләрдән килүчеләр дә бар. Шулар рәтендә озак еллар Владивосток шәһәрендә гомер итеп төрле татар проектларын булдыручы Таһир Ибашев. Үзең тырышсаң инде, үзең башың белән эшләсәң, мир не без добрых людей, бөтен мероприятие үткәрә була. Менә истә калды, 2019 елда шундый матур сабантуй үткәрдек. 5000-нән артык кеше килде. Татар җәмәгатьчелеге белән очрашу Нур театрында барган Галиябану премьерасын карау белән тәмамланды. Федеральный планда анда 71 пункт. Уфа нигезендә анда Тәлгать хәзрәт тәкъдим иткән берничә чара керде федераль планга. Икенче эш көнен Казан делегациясе Башкортстанның мөфтие Айнур Бергалин белән очрашудан башлады. Ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан Васил Шәйхразиев интернет челтәрендә 1100islam.rf дигән сайт эшли башлаячагын белдерде. Үзәк диния нәзарәте рәисе баш мөфти Тәлгать Таҗетдин белән очрашуда исә сүз май аенда Казанда узачак Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы турында барды. Аның кысаларында 21 майда Изге Болгар җыены үтәчәк. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыпова, Татарлар. Казанда Республика президенты катнашындагы Идел буенда ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу бәйрәмен оештыру һәм уздыру комитетының чираттагы утырышы булды. Анда әлеге тарихи вакыйгага багышланган чараларны Татарстанда гына түгел, ә кан кардәшләребез яши торган барлык төбәкләрдә дә үткәрү кирәклеге ассызыкланып әйтелде. Әлеге изге эшне беренчеләрдән булып Мордовия Республикасында яшәүче милләттәшләребез башлап җибәрде. Биредә бу зур юбилей уңаеннан Казаннан һәм тирә-күрше төбәкләрдән килгән галимнәр һәм ислам дине белгечләре катнашында фәнни-гамәли конференция узды. Конференциядә яңгыраган кайбер фикерләрне Рәмис Сафин тыңлап кайтты. Соңгы мәгълүматлар буенча Мордовиядә 43 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Республика районнарында 53 татар авылы бар һәм аларның һәрберсендә дә мәчетләр эшләп тора. Заманында бу якларда данлыклы мәдрәсәләр дә булган. Мордовия территориясендә ике бик көчле мәдрәсә булган. Берсе Ләбәж авылында, Алтары диеп әйтелә, Мирза Исмаилович анда укыган бывший министр образования һәм нидә Нижний Пишләйдә, Түбән Пишләйдә булган, анда җәдидләр неке булган. Бик күп шундый Абдулла, аны Һади Такташ анда укыган, үзгә кешеләр, күп күренекле кешеләр чыкканнар. Югалтулар белән бергә табышлары да юк түгел. Республиканың иң зур авылы Белозерьеда бүген 8 мәчет эшли. Саран шәһәрендә 4нче мәчет төзелә. Педагогия институтында берничә ел элек татар теле укытучылары әзерләүче төркем ачуга да ирешкәннәр. Чыгалар анда учительләр татарча и литературадан, и урысчадан. Укытучылар бездә үзебезгә, июньгә районнарга, июньгә иләргә җибәрәбез. Күренеп тора, элек-электән бу якларда дини халык яши. Әле совет хакимияте елларында да алар ислам дине йолаларын үтәп, гореф-гадәтләрен саклап яшәгәннәр. Балачакта да Рамазан аенда тәравихларны баларда укый идек, Аллага шөкер. Корбан, Рамазан аятларын зәрәтлектә зурлап-зурлап алынманы укый идек. Корбаннар чала идек. Безнең бабакайлар, әнекайлар безгә үзебезнең динебезне, тарихыбызны, мәдәниятебезне безгә калдырдылар, телебезне. Әгәр дә дин булса, ул да халык та уяна. И шуңа күрә хәзерге вакытта инде бу әтергә ярты мәчет җыела. Кайчандыр мәчет булмаган, җомалар да үткәрмәделәр. Хәзер, әлхәмдүлилләһ, безнеке тәртип. У нас сохранили эту богатую культуру, богатую историю, сохранили традиции и обычаи нашей религии. Несмотря на всякие трудности, на всякие беды, они довели и оставили, передали это нам. Татарлар яши торган башка бик күп төбәкләрдән аермалы буларак, Мордовиядә бүген 3 мөфтият теркәлгән. Максатлары бер үк булса да, яшәештә кайбер аермалыклар да юк түгел. Традицион исламның кайбер якларын инкар итүчеләр дә бар. Без традицион ислам дигән шиғар астында инде менә шушы ислам дине кыйммәтләре бер яктан һәм икенче яктан бик халкыбызның мәдәният кыйммәтләренең берләшүе. Шуны аңлыйбыз. Мәртәбәле җыен барышында бүгенге проблемалар белән бергә ислам дине кабул итү тарихы, Ибн Фатланның Идел буена булган сәяхәте хакында да шактый саллы гына чыгышлар булды. Ислам не пришел по Волжье единовременно. Процесс добровольной исламизации шел в течение многих лет, начиная примерно с 850-х годов. Посольство багдадского халифа Аль-Муктадира, где секретарем был Ибн Фадлан, прибыло в Волжскую Булгарию в 922 году, то есть 1100 лет назад. В своем дневнике Ибн Фадлан описывает уже вполне мусульманский регион, где живут мусульмане, где есть мечети, мектебы, медресе, где у мусульман есть устоявшаяся обрядность. Әлбәттә, заманында Идел буенда ислам динен кабул итте ул. Бүгенге Татарстан һәм Болгар белән генә чикләнми. Ислам динен кабул итте татарлар, татарларның дәүләте ул бөтен Рәсәй, бөтен Россия җирлеге. Татарлар иң беренчедән булып Алтын Урданы оештырылган, аннан инде правопреемник булып Рәсәй дәүләте шушы нигездә оешкан. Шуңа күрә бу чаралар бөтен Россия буенча узырга тиеш. Ислам динен кабул иткәч, татар халкы зур үсешкә ирешкән төрле өлкәләрдә һәм Идел буе Болгар дәүләтенең территориясе зур булган, ул Татарстан белән генә чикләнмәгән. Анда Ульян өлкәсе дә кергән, Самар өлкәсе дә кергән, Башкортстан да кергән. Шуңа күрә бу чараларны үткәрү бөтен татарлар өчен бик мөһим. 1100 еллыкка багышланган чаралар планын Бөтендөнья татар конгрессы инде узган елда ук эшләгән. Андагы чараларның байтагы Россия төбәкләрендә узачак. Ә иң зурсы Татарстанда булыр дип көтелә. Төп чаралар дигән вакытта май аенда 19-нчы, 20-нче, 21-нче май көннәрендә, 19-нчы, 20-нче май көннәрендә Бөтен Россия татар дин әһелләре җыены, 21 майда Изге Болгар җыены шулай ук уздыру планлаштырыла һәм әлеге чараларның төп Аның темасы да һәм гомумән төп концепциясе дә инде ул, әлбәттә, Идел Болгарстанда ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланачак. Әлеге бәйрәм тантаналарына Казанга Россия төбәкләреннән, якын һәм ерак чит илләрдән 2000гә якын кунак киләчәк һәм анда илебез җитәкчелеге дә катнашыр дип көтелә. Мордовиядән Рамис Сафин, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Татарстанда мөселман зыялылары катламы кайчан барлыкка килер? Моны кем булдырырга тиеш соң? Кемнәр соң ул шәхесләр? Бүгенге теологлар кемнәр алар? Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең редакция җитәкчеләре утырышы. Чөнки менә шушылай бергә эшләү генә зур максатларга ирешергә мөмкинлек бирә. Рәхмәт аларга. Ташкентта Сара Садыкова һәм Сибгат Хәкимгә багышланган әдәби музыкаль кичә узды. Моңлы, ниле тирән, шундый кешенең күңеленә керә торган җырлар, көйләр язган бит инде ул. Татарстанда мөселман зыялылары катламы кайчан барлыкка килер? Бу сорау күптәннән күтәрелсә дә, бүгенгә кадәр хәл ителмәгән. Бүген Россия Ислам институты һәм Болгар Ислам академиясе әзерләгән кадрлар бу мәсьәләне хәл итә аламы? Мәрҗани мәчетендә узган түгәрәк өстәлдә әлеге проблемалар күтәрелде. Октябрь инкыйлабына кадәр булган татар дини мирасы бүген ни дәрәҗәдә укытыла? Һәм алдагы елларда мөселман зыялыларын көтәргәме? Фикер алышуны Айзат Шаймәрданов тыңлады. Бүген Татарстан Россиядә иң күп ислам уку йортлары булган республика. Мөхәммәдия мең еллык мәдрәсәләре эшли. Россия Ислам институты югары белем һәм Болгар Ислам академиясе академик белем бирә. Соңгы елларда аларның укыту планына Октябрь революциясенә кадәр язылган татар дин галимнәренең дә хезмәтләре кертелә башлады. Әхмәт Һади Максудиның инде Гыйбадәт Исламия ул күптән инде өстәл китабы булып тора. Хәзер без әкрен-әкрен мәдрәсәләрдә татар менә илаһият гыйлеме тарихын керттек, ягъни анда хезмәтләр турында, шәхесләр турында беләләр. Аннан соң Ризаэддин Фәхретдиновның хәдисләр буенча Җәвамил Калим шәрхе, ул хәдисләр буенча дәреслек буларак файдаланыла. Аннан соң Шаһабетдин Мәрҗанинең менә язылган хезмәтләре акыйда һәм фикх буенча, аны остазлар файдаланалар. Ну, чөнки ул шактый, мәсәлән, Шаһабетдин Мәрҗанинең хезмәтләрен аның теге беренче, икенче курс, хәтта дүртенче курс студентлары аңлый торган түгел. Һәм шуңа күрә ул бары тик укытучылар тарафыннан аңа нинди дә булса шәрх бирелсә генә аны аңлатырга мөмкин. Мөхәммәтшин сүзләренчә, мәдрәсәләр классик ислам белеме бирергә тиеш. Ә менә Россия Ислам институтының максаты башка мөселман зыялыларын тәрбияләү. Институтның доценты Резеда Сафиуллина бүгенгә кадәр бу катлам барлыкка килмәде дип саный. Бүгенге көндә мөселман өммәте өчен бүгенге көн интеллектуаллары кем ул? Һәм көн тәртибендә, көн үзәгендә булган шундый актуаль сорауларга җавапларны кем бирә ала? Акыл ияләре. Дин әһелләре генә мөмкин түгел. Мөселман интеллигенциясе катламын булдырырга кирәк дибез бүгенге көндә. Моны кем булдырырга тиеш соң? Кемнәр соң ул шәхесләр? Һәм мин студентларга да теология буенча укытканда гел сорау бирәм. Бүгенге теологлар кемнәр алар? Кемне сез әйтә аласыз? Бүгенге теологлар кемнәр бар дип. Элекке заманныкын әйтәләр. Абу Ханифа, мәзһәбләр башлыклары, Имам Газали, Ибн Таймияләр һәм башкалар. Ә бүген Резеда Сафиуллина фикеренчә, бүген төп проблема ислам белгечләре арасында бәхәсләшү җитми. Мин безнең мирасны өйрәнүче идем. Беренчедән, гарәп китапларын өйрәндем. Һәм мин андагы дискуссияларны укыдым, име? Һәм анда менә каршылыктан курыкмыйлар иде. Хәтта җәдидчеләр белән кадимчеләр арасындагы каршылык кына түгел, хәтта шул ук реформаторлар Муса Бигиев белән Зыя Камали мәсәлән, бик каты дискуссиялар алып бардылар. Бүгенге көндә моназара дигән әйбер җитми дип саныйм мин. Менә минем фикерем шунда. Ничектер менә каршылыклы мәсьәләләр турында сүз алып барырга бездә батырчылык җитми. Бары тик дискуссиядә гына фикер туа. Октябрь инкыйлабына кадәр Россия империясендә татар дин галимнәре бөтен дөньяга билгеле хезмәтләр яза. Бу дини мәсьәләләргә кагыла. Советлар берлегендә бу буын репрессиягә эләкте, ә котыла алганнар чит илгә качты. Татар мөселман зыялыларын мәңгеләштерергә һәм киләсе буынга тапшырырга кирәк дип саный Мәрҗани мәчете имам хатыйбы Мансур Җәләлетдинов. Ул Шиһабетдин Мәрҗанине мисал итеп китерде. Бухарада укыды. Һәм Бухарага килгән туристлар татарлардан түгел, бөтен дөньядан киләләр Мира араб мәдрәсәсен карарга. Анда да әйтәләр, менә бу безнең Шиһаб хәзрәт. Бүлмәсен күрсәтәләр. Аннары киңәйттеләр әле аны бүлмәсен, анда китапхана ясадылар, горурланып сөйлиләр. Менә нинди бу кеше дип. Без дә, әлбәттә, татарларыбыз, без дә горурланабыз андый шәхес белән. Менә моны без ничектер үзебезнең буыннарыбызга, үзебезнең киләчәк балаларыбызга без аны калдырырга тиешбез. Бу бит мирас. 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында татар мөселман зыялылары иҗтиһад кыла. Мәрҗани, мәсәлән, җәй көне озын көннәрдә ястү, кичке намазны укуның фарызлыгын дәлилли. Гәрчә, моңа кадәр озын көннәрдә кояш тулысынча батып бетмәгәнгә, ягъни шәфәкъ уты калганга, ястүне укымый торган булганнар. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Яңа гасыр каналының рәхмәтле тамашачысы хакында озак сөйләргә була. Без аның статистикасын Таттелеком мәгълүматлары аша белеп торабыз. Яңа гасыр телерадиокомпаниясының редакция җитәкчеләре утырышында сүз шул хакта барды. Тулырак алдагы сюжетта. По генеральной совокупности 130 тысяч приставок в Республике Татарстан, более 250 каналов. Мы вышли на первое место с первого канала. Потом идет НТВ 7,5. По охвату это заход сколько? То есть мы заняли 60 и 80%. ТНВда редакция җитәкчеләре катнашында иртәнге утырыш бара. Атна саен Яңа гасыр каналында барган тапшыруларның рейтингын, ягъни тамашачыларның кабул итүен тикшерәләр. Көн-төн барган хезмәтнең нәтиҗәсе менә әлеге саннарда. Монда хезмәт итүчеләрнең эш графигы юк дисәң дә була, чөнки ничек кенә булмасын, тапшырулар тәртибендә торган программа эфирда булырга тиеш. Бигрәк тә көн саен барган тапшыруларны ничек кызыклырак итеп тамашачыга җиткерергә дигән сорау һәркемне борчый. Декабрьнең күрсәткечләре буенча ТНВ каналы федераль каналларны ОРТ һәм Россия каналларыннан югары баскычта билгеләнде. Әлбәттә, инде бу безнең өчен шатлыклы, куанычлы вакыйга. Безнең программаларны тамашачылар федераль каналларның программаларына караганда күбрәк караган дигән сүз. Әмма ләкин биеклекне алу бер нәрсә, иң авыры аны тотып тору. Дөрес, моның өчен күп көч куела. Иң алдынгы тапшыруларга килсәк, билгеле, алар рәтендә татарлар редакциясе дә бар. Без көн саен эфирда Россиянең башка төбәкләрендә, чит илләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Бу урында җирле хәбәрчеләребезнең хезмәтен дә атарга кирәк. Мәскәү, Томский, Магнитогорский, Ульяновский, Оренбург, Свердловский өлкәсе, Төмән, Удмуртия, Башкортстан, Үзбәкстан, Казахстанда яшәүче татарларның тормышын алар сөйли. Ә тамашачыларыбызга аерым рәхмәт. Алар үстерә безне. Үзбәкстан да бу котлауларга кушыла. Нәкъ менә декабрь аенда күтәрелгән рейтингның үз серләре бар. Надо начать с того, что над созданием новогоднего контента на нашем канале работала огромная команда, творческая, техническая. Очень много, так сказать, новых свежих сил влилось. То есть работали молодые режиссеры, молодые операторы. Мы пробовали новые методы съемки, мы работали на той аппаратуре, на которой мы не работали до этого. То есть очень много, скажем так, новшеств. Мы действительно рады такому вниманию со стороны зрителей и будем стараться учитывать все интересы наших зрителей для дальнейшей нашей работы. У нас отличная, сильная команда, нам любые задачи по плечу, будем идти вперед. Әйе, тамашачылар өчен хезмәт куябыз. Аларның рәхмәтле булулары тагын да канатландыра. Рәхмәт сезгә, безнең белән булганыгыз өчен. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге бөек җырчыбыз һәм композиторыбыз Сара Садыкова һәм олпат шагыйребез Сибгат Хәкимгә багышланган әдәби музыкаль кичә оештырды. Чарадан хәбәрчебез Сәрвиназ Кәримова да ләззәт алып кайтты. Күп еллар үтсә дә, безнең Сара Садыкованың һәм Сибгат Хәкимнең җырлары һәм моңнары, аларның шигырьләре бүгенге көндә дә безнең йөрәкләребезне җилкендереп, борчуы дәвам итә. Чара милләтара мөнәсәбәтләр һәм чит илләр белән дустанә элемтәләр комитетында узды. Кичәне Сара Садыкованың тормыш юлы турындагы видео белән ачып җибәрделәр. Без шул җыр, аның җырларын, шул дәверләрдә аның җырлары белән үстек инде, дисәм дә була. Җидегән чишмә, беренче мәхәббәт, язмыш, һәммәсе моңлы, ниле тирән, шундый кешенең күңеленә керә торган җырлар, көйләр язган бит инде ул. Кичәдә катнашучылар шулай ук туган телне һәм мәдәниятне саклау өчен мондый чараларның бик мөһим булуын да билгеләп үттеләр. Чит җирләрдә татарларны җәлеп итәргә кирәк генә. Моңга, телгә, дигәндәй, самый төрле әңгәмәләр белән үткәрергә кирәк. Шуның өчен мондый чит җирдә яшәгәннән кейін аларны җыярга кирәк халыкны. И аларга әзрәк кенә күңелләренә салырга кирәк. Халыкның үзенең аны исләтеп тора торган ул дөнья йөзендә ул да күренгән халык икәнлеге өчен аның олуг кешеләре кирәк. Менә бу хәзерге очрашуыбыз безгә исләтеп тора. Безнең төбебез бик тирән, тамырларыбыз да бар, үтмешебез дә бар, Алла бирсә, киләчәгебез дә бар. Артистларның чыгышыннан соң кунаклар кичә ахырында Сибгат Хәкимнең дә тормыш юлы белән якыннанрак таныша алдылар. Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләребез. Татарлар тапшыруы һәрвакыт сезнең белән элемтәдә. Бер генә хат һәм шалтырату да игътибарсыз калмый. Җибәргән язмаларыгыз өчен зур рәхмәт. Хәбәрләшеп яшик. Исән имин очрашырга язсын. Сау булыгыз.